Катнашучылар, халык мәкале безнең бүгенге катнашучылар шушы мәкалгә тугры калып, күп укыганнар, күп беләр һәм шушы белемнәрне безгә дә күрсәтергә дип Тамчы шоу интеллектуаль күңел эш тапшыруның мәйданына килделәр. Бүген алар капма-каршы рәвештә бер-берсе белән үзара белем көчен сынашырлар. Катнашучылар дигәннән алар белән танышыр вакыт килеп җитте. Шулай итеп тәкъдим итәм бүгенге укучыларны. Сары өстәл артында Казан шәһәренең Яңа Савин районында урнашкан 89-нчы мәктәп вәкилләре Нияз Азалия һәм Зәлинә бергәләшеп алар Ялкын командасы. Сезгә каршы бүген укучылар шулай мәркәзебез Казанда урнашкан 171-нче мәктәпнең укучылары Ләйсән, Фаил һәм Зәринә командаларының исеме ябалак каршы алабыз аларны. Аннан тыш сезне хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз һәм әлбәттә катнашучылар, мөхтәрәм экспертыбыз белән дә таныштырырга кирәк. Менә аның өстендә бүгенге уенның гаделлеге һәм гомуми нәтиҗәләре. Бүген безнең белән бергә Казан Федераль университетының кафедра мөдире, академик, Россия фәннәр академиясе эксперты Әнвәр Рәхмәтулла Хуҗи Әхмәтов. Шулай итеп, без танышу өлешен йомгаклап торабыз һәм уеныбызның беренче өлешенә күчәбез. Хәерле сәгатьтә. Бүген беренче турда барлык сораулар юл билгеләре темасына багышланган булачак. Сорауларны мин сезгә чиратлашып бирәм, ягъни бер сорау бер командага, икенчесе икенчесенә. Шушы урында игътибарлы булырга кирәк, чөнки бер команда җавап бирә алмый икән, икенче командага сүз күчә һәм шушы чиракта өстәмә балл туплау мөмкинлеге дә чыга. Иң элек җавапларны сез күрсәтмә такталарга, инде аннары безгә дә җәенке матур формада яңгыратырга тиеш булачаксыз. Сез әзер икән, без башлыйбыз. Һәм беренче булып сорауны сезгә бирәм. Ялкын командасы мәгълүмати юл билгеләре нинди формада була? Мәгълүмати юл билгесе нинди формада була? Сиңа мөрәҗәгать итәм, Зәлинә, рәхим ит. Мәгълүмати юл билгеләр туры-почмак формасында булалар. Нәкъ шулай, бу төр билгеләр машина йөртүчеләрне торак пунктлар, теге яисә бу шәһәр, авыл урнашу турында искәртеп торалар һәм алар чыннан да туры-почмак формасын алып тора һәр вакытта да. Икенче сорау сезнең өчен ябалак командасы фото сорау рәвешендә бирелгән, димәк карыйбыз экранга һәм җавап бирергә тырышабыз. Экранда ничек ишан белән күрсәтелгән юл билгесе кисәтүче билгеләр төркеменә керә. Ул нәрсәне белдерә? Кисәтүче билгеләр төркеменә кайсы билге керә? Рәхим ит, Фаил. Кисәтүче билгеләр түренә 3нче билге керә. Ул туктамыйча бару билгесен аңлата. Димәк, ул тоя, шулаймы? Иә. Кисәтә микән, тоя микән? Кисәтә. Юк, шул. Без кисәтүче билгеләр турында сөйләшәбез. Көндәш команданың фикерен тыңлап карыйк әле. Кисәтүче юл билгеләргә беренче сүрәт, беренче санасында бирелгән билге керә, шулаймы? Ул безгә нәрсә турында искәртә? Ике яклы хәрәкәт. Әфәрин, дөрес җавапны без бу юлы Ялкын командасыннан алдык һәм күчәбез 3нче сорауга. Ул шулай ук сезнең өчен Ялкын командасы. Россиядә беренче светофор кайсы шәһәрдә һәм ничәнче елда куелган? Әзме тарихка кереп китәбез. Россиядә беренче светофор кайсы шәһәрдә һәм нинди елда куелган була, Зәлинә? Россиядә беренче светофор 1929 елда Мәскәүдә куела. Һәм ул без ияләшкән, без күргән формалар шулай ук 3 төстә була. Нинди төсләр? Яшел, кызыл һәм сары. Әфәрин, Зәлинә, күчәбез көндәш командага сезнең өчен чираттагы сорау. Велосипедчылар юлның кайсы як полосасы читеннән хәрәкәт итәргә тиеш? Велосипедчылар юлның кайсы як полосасы читеннән хәрәкәт итәргә тиеш? Рәхим ит, Фаил. Велосипедчылар уң як полосадан хәрәкәт итәләр, яки җәяүлеләргә комачауламасалар, тротуардан да аларга йөрергә ярый. Әфәрин, Фаил, күчәбез көндәш командага. Сезнең өчен фото сорау әзерләнеп куелган. Карыйбыз экранга. Экранда ничәнче сан белән күрсәтелгән юл билгесе тоючы билгеләр төркеменә керә һәм ул нәрсәне белдерә? Кайсы юл билгесе тоючы билгеләр арасына керә һәм шулай ук аның нәрсәне аңлатканын да безгә әйтергә кирәк, Зәлинә.
Безнең җавап икенче фотосурәт, ул шикләнгән биеклекне аңлата. Әфәрин, тоючы билгеләргә мисал булып, нәкъ менә икенче фотосурәттә сурәтләнгән юл билгесе булып тора. Дәвам итәбез. Чираттагы сорау сезнең өчен ябалак командасы. Беренче юл билгеләре ничәнче елда кабул ителә? Әзерме сезнең җавап, Фаил? Ая. Тыңлыйбыз. Беренче билгеләр 1909 елда кабул ителә. Ул 4 билге була. Санап китмисеңме? Нәрсәне аңлатканнар икән алар? Сикәлтәле юл, борылыш, юллар чаты һәм тимер юл белән кисешү. Әфәрин, Фаил, дөрес, эчтәлекле җавап синнән буйлы булды. Шуңа күрә без күчәбез чираттагы 7нче сорауга. Ул фото сорау рәвешендә бирелгән һәм янә сезнең өчен ялкын командасы. Экранда күрсәтелгән юл билгесе нәрсәне белдерә? Шундый кыска гына сорау, нәрсәне белдерә икән әлеге юл билгесе? Тыңлыйбыз. Бу фотосурәт объектка кадәр булган араны Белдерә. Кабул иттек сезнең җавапны, Зәлинә. Дөрес җавапны ишеттек. Шуңа күрә хаклы рәвештә 8нче сорауны яңгыратам ул көндәшләрегез өчен. Юл чатындагы хәрәкәтне юл идарәсе хезмәткәре көйләгән очракта ул кешеләргә йөзе яки аркасы белән басса, бу светофорның нинди утын аңлата? Тыңлыйбыз сезнең җавапны, Фаил. Юхиди хезмәткәре сезгә арты яки алды белән баса, ул кызыл төсне аңлата. Кызыл төс яңганын аңлата. Фаил үзе дә машина йөрткән шикелле сөйләшә. Әфәрин, дөрес җавапны алдык сездән. 9нчы сорау. Бу юл билгеләре алда ниндидер кыенлыклар булуы турында искәртә. Алар гадәттә кызыл төс белән әйләндереп алынган ак эшпишмак формасында. Сез кайсы төркем юл билгеләре турында бара? Кайсы төркем юл билгеләре турында сүз бара? Безнең җавап кисәтүче билгеләр. Әфәрин, сезнең җавапны кабул иттек. Дөрес җавап. Шуңа күрә без күчәбез чираттагы сорауга. Сезнең өчен ябалак командасы. Экранда күрсәтелгән юл билгесе нәрсәне белдерә? 10нчы сорау яңгырады, димәк сездән көтәбез җавапны. Бу билге хәрәкәт алга дип аңлата. Алга барга кирәк дип аңлата. Дөресрәге, төгәлрәге хәрәкәт турыга булуны аңлата, шулаймы? Ләкин безнең җаваплар бер тигез дип санарга мөмкин, шуңа күрә 1 балл сезнең якта. Дәвам итәбез. Шулай фото сорау чиратта. Экранда ничәнче сан белән бирелгән юл билгесе хәрәкәтнең тыелган булуын белдерә? Сездән җавапны көтәбез, Зәлинә. Безнең җавап 3нче фотосурәт. 3нче фотосурәттәге юл билгесе хәрәкәтнең тыелган булуын белдерә. Әфәрин, дәвам итәбез. 12нче сорау. Беренче светофор кайсы шәһәрдә куела? Тыңлыйбыз сезнең җавапны, Фаил. Беренче светофор 1868 елның 10 декабрендә Лондон шәһәрендә куела. Уйлап табучысы Джон Пик Найт. Әфәрин, Фаил, син әлбәттә бу турыда белдең. Чиратта 13нче сорау. Командалар игътибарлы булыгыз. Бигрәк тә ялкын командасына мөрәҗәгать итәм. Нинди дә булса объектның урнашу ераклыгы күрсәтүче билгеләр төркеме ничек атала? Нинди дә булса объектның урнашу ераклыгын күрсәтүче билгеләр төркеме ничек атала? Бу төркем мәгълүмат юл билгеләре дип атала. Мәгълүмат дип кабул итәбез сезнең җавапны. Башка версиялар бармы әлеге студияда? Сервис билгеләре. Әфәрин, Фаил, әлеге сорауда сервис билгеләре турында сүз барадыр. Шуңа күрә 1 балл бу очракта сезнең якта. 14нче сорауга күчәбез. Фото сорау рәвешендә. Шулай ук ябалак командасы сезгә мөрәҗәгать итә. Экранда ничәнче сан белән күрсәтелгән юл билгесе өстенлек бирүче билгеләр төркеменә керә? Ул нәрсәне белдерә? Экранда ничәнче сан белән күрсәтелгән юл билгесе өстенлек бирүче билгеләр төркеменә керә һәм ул нәрсәне белдерә? Икенче фото рәсемдә каршы юлның өстенлеген билгеләй. Каршы як хәрәкәтнең өстенлеген билгели торган юл билгесе нәкъ менә икенче санасында сурәтләнгән һәм ул нинди төркемгә керә? Өстенлек бирүче билгеләр. Әфәрин, Фаил, шуның белән беренче турының сораулары һәм җаваплары
Tamam. Нәтиҗәләргә килгәндә, алар түбәндәгечә барлык өстәмәләр белән исәп 7-гә 7 һәм 2 команда 1-тигез икенче турга күчә. Башлап җибәрәбез уеныбызның икенче турын кыскача, без аны блиц дип тә атыйбыз. Әлеге турда Ләйсән, синнән башлыйбыз. Синең кыска гына сораулар көтә, мин синнән яисә кыска гына җаваплар көтәм. Шулаймы? Барлык сораулар һәм җаваплар өчен безгә 60 секунд, ягъни 1 минут вакыт биреләчәк. Әгәр дә син әзер икән, без башлар идек. Агачлар елның кайсы фасылында яфрак куя? Төз. Каләмдәш сүзендәге кушымчаны атагыз. Дөрес. Кайсы кышны урман доктор дип атыйлар? Дөрес. Су ничә градуста бузга әйләнә? 0. Дөрес. Укыдым сүзе фикернең кайсы заманында? Үткән. Үткән. Кай сүзе рус теленә ничек тәрҗемә ителә? Снег. Гусь, Мисыр ул нәрсә? Белмим. Ил, дәүләт. Арыш сүзендә ничә сүз аваз бар? 2. 2. Метро, вертолет, автобус буларның кайсысы җир асты транспорты? Метро. Дөрес. Җирдә дә, суда да яшәүче җан ияләре ничек атала? Земновод. Дөрес. 6-ны 4-кә тапкырларга җавап. 24. Дөрес. Юкка чыгучы үсемлек һәм җанварларны нинди китапка кертәләр? Кызыл. Дөрес. Кармак сүзендә ничә ишек бар? 2. Дөрес. Виолончель ул нәрсә? Инструмент. Музыка уен коралы. Дөрес. Авыру җанлыкларын дәвалаучы әкияттәге изге күңелле докторның исемен атагыз. Айболит. Дөрес. Менә шундый җаваплар бирдең, Ләйсән. Алкышлар синең өчен. Икенче турыбызны ялкын командасы вәкиле Нияз синең белән дәвам итәбез. Әлеге турда аналогик бирем, ягъни миннән кыска сораулар, синнән кыска җаваплар һәм барысы өчен дә 60 секунд вакыт. Син әзерме? Әйе, әзер. Алайса, вакытны озакка сузмыйча башладык. Табигать кайсы ел фасылында яшеллеккә төренә? Ага. Яз. Бушлай сүзнең тамырына тагыз. Буш. Дөрес. Сугыш вакытында кайсы кышлар хаттан ташыган? Ага. Күгәрчен. Бу суның нинди халаты? Декабрь. Каты. Күн сүзендә ничә ишек бар? 1. Дөрес. Үрдәк сүзе рус теленә ничек тәрҗемә ителә? Утка. Дөрес. Копенгаген ул нәрсә? Кыш. Шәһәр. Кызлар кичә җиләккә барды җөмләсенең кайсы сүзе исем? Ага. Кызлар. Трамвай нәрсә буенча хәрәкәт итә? Ага. Рельс. Балыкларның тәне нәрсә белән капланган? Тәнкә. Дөрес. Тәнкә. 48-не 6-га бүлгә җавап. 24. 8. Кышын кышларны ашату өчен балалар нәрсә ясый? Ага. Җимлек. Болын сүзендә ничә сүз аваз бар? 4. 2. Гитара, аккордеон, пианино буларның кайсысы кыллы музыка уенчы коралы? Аккордеон. Гитара. Уеныбызның икенче турын хәтта икенче чиреккә дә ашатып була, чөнки ул иң кыска турларның берсе. Күз ачып йомганчы ул үтте дә китте, нәтиҗәләргә килгәндә алар түбәндәгечә. Ялкын командасы вәкиле Нияз 14 сорауның 4-сенә дөрес җавап бирде һәм барлык аларда хәзер 11 балл. Аларның көндәшләре Ябалак командасының вәкиле Ләйсән 15 сорауның 11-нә дөрес җавап бирде һәм барлыгы 18 балл туплый алды. Тапшыру интеллектуаль күңелләшү тапшыруның иң күләмле хәл иткеч 3нче турын карыйсың. Дустым, әлеге турны без гадәттәгечә 2 өлешкә бүлеп уйнатабыз. Беренчесендә сезгә, хөрмәтле катнашучылар, экранда фотосурәт биреләчәк. Әлеге фотосурәттә кем сурәтләнгән, аның турында сез нәрсәләр беләсез? Безгә дә яңгыратырга кирәк булачак. Дуслар, сез дә белемнәрегезне тикшерегез. Беренче булып сезгә мөрәҗәгать итәм Ябалак командасы. Әлеге фотосурәттә Николай Васильевич Гоголь сурәтләнгән. Ул рус әдәбиятының күренекле шагыйре һәм язучысы. Николай Васильевич Гоголь 1809 елның 20 мартында туа. Башта ул училищеда укый, аннары Нижний гимназиядә белем ала. Гимназиядә укыганда Николай Васильевич Гоголь күп кенә жанрларда иҗат итеп карый. Ул үзенең Новоселье шигырен һәм «Разбойники» дигән трагедиясын яза. 1828 елда Николай Васильевич Гоголь Петербургка китә.
Анда ул чиновник булып хезмәт итә, аның театрга эшкә урнашасы килә, һәм ул әдәбият белән шөгыльләнә. Николай Васильевич Гогольның «Вечер накануне Ивана Купала» дигән әсәре аңа бик күп таныклык китерә. Һәм 1813 елда ул Жуковский һәм Пушкин белән таныша. Бу танышу аның иҗатына бик зур этәргеч җибәрә. 1835 елда ул үзенең танылган «Ревизор» дигән әсәрен яза. 1836 елда ул әсәр сәхнәгә куела. Ләкин тамашачы моны бик тискәре кабул итә, һәм Гоголь үзенең илен ташлап китергә мәҗбүр була. 1837 елда ул Римда «Мертвые души» дигән әсәрен яза, 1841 елда үзенең атаклы «Шинель» дигән әсәрен язып бетерә. 1851 елның 21 февралендә Николай Васильевич Гоголь вафат була. Әфәрин, Зәрине тормыш юлын безгә яңгыраттыгыз, аның яраткан әсәрләрен шулай ук искәртеп алдыгыз, шуңа күрә алкышлар сезнең өчен. Ялкын командасы сезнең өчен нәкъ шушындый ук бирем, ягъни экранда фотосурәт, инде сездән җаваплар. Бу фотографияда Лев Николаевич Толстой сүрәтләгән. Лев Николаевич Толстой рус язучылары һәм фикер йөртүчеләре арасында иң күренеклесе, мәгърифәтче, публицист, фәлсәфәче. Лев Николаевич Толстой 1828 елның 9 сентябрендә Тула губерниясендә дөньяга килгән. 1841 елның Толстой Казанга күчеп килә. Бу вакытта аңа 13 яшь була. Лев Толстой Казанда 6 ел яши, Казан университетының студенты була, ләкин анда узак тормый. Булачак язучысы Ясная Полянаға кайта. Толстойның беренче басма әсәре 1852 елда Современник журналында басылып чыга. Лев Толстойның иҗаты рус һәм дөнья әдәбият реализмының яңа чорын тәшкил итә. Аның иң танылган әсәрләре «Война и мир», «Анна Каренина», «Детство», «Юность», «Отрочество», «Хаджи Мурат» һәм башкалар. Һәм 1910 елда ул вафат була. Әфәрин, Азалия, эчтәлекле, матур җавап миңа калса шушы алкышлар синең өчен, әдәбият дәресләрен син нык яратасың күрәсең. Хөрмәтле катнашчылар, хәрефләре төшеп калган сүзләр һәм сүз тезмәләре әзерләп куйдык. Аларны без сезгә шулай махсус бланкларда һәм экранда да күрсәтәчәкбез. Сезнең өстегездә төшеп калган хәрефләрне барлау эше. Аңлашыламы? Алайса 1-2-3 эшкә керешәбез, дуслар. Ниндирәк хәрефләрне югалтканнар икән, безнең редакторлары бергәләшеп тикшереп карыйбыз безнең командалар белән. Сездән башлыйбыз ябалак командасы. Дыгырдык юл сүзендә хәрефнән хәреф куелмый дип уйлыйбыз. Демәк, дыгырдавык юл. Аңлашылды сезнең җавап. Дәвам итәбез, шул ук сүз тезмә сезнең өчен, Азалия. Бу сүз тезмәдә дыгырдавык сүздә р хәрефе төшеп калган. Демәк, берсендә дыгырдавык юл, икенчесендә дыргырдавык юл. Карыйбыз, дуслар, һәм тикшерәбез. Әлбәттә, бердә ң хәрефе турында сүз бара иде, дыңгырдавык юл, дуслар, ягъни ул дыңгырдый, дыңгырдата. Менә шундыйрак мәгънәдә кабул итәбез без әлеге сүз тезмәде, кызганычка, бал бер якка да китми. Дәвам итәбез эшне сезнең белән, Азалия. Җилди егет сүз тезмәдә, җилди сүздә л хәрефе төшеп калган. Ничек кенә аңлатыйм соң мин ул сүзне? Җилләтәме? Шулаймы? Кабул иттек. Алайда, Фаин. Безнең икенче сүз тезмәдә и хәрефеннән т хәрефе куела дип уйлыйбыз. Җитди егет. Гомумән капма-каршы мәгънәле сүзләр килеп чыкты. Берсендә җилди егет, берсендә җитди егет. Алайда карыйбыз һәм тикшерәбез. Кайсысы дөрес икән? Бу очракта ябалак командасының җавабы әлбәттә дөрес. Җитди сүзнең т хәрефен алар дөрес танып алдылар һәм урынына куйдылар.
Devam etamiz. Зихенле бала сүз тезмәсендә и хәрефеннән соң нечкә х хәрефе куела. Нечкә х хәрефе дип кабул иттек сезнең җавапны. Азалия? Безнең җавап зихенле бала сүз тезмәдә, зихенле сүзендә нечкәле х Нечкә х хәрефе. нечкә х хәрефе. Нечкә х хәрефе дип уйлый безнең катнашлар, экранга күз салабыз. Дөрес җавабы ниндирәк икән? Һәр ике якка да берәр бал китә дип уйларга мөмкин, ә без дәвам итәбез 4нче сүз тезмә белән. Безнең җавап болын пешәне сүз тезмәдә, болын сүзендә хәрефе төшеп калган. Ымы. Хәрефе дип кабул иттек сезнең җавапны, Фаил. 4нче сүз тезмәдә болын пишәне л хәрефеннән соң хәрефе куела. Карыйбыз һәм тикшерәбез. Бер тигез җавапларны бирдегез. Баллар бер тигез бүленер микән? Чыннан да баллар шулай бер тигез бүленә, һәрберегезгә берәр бал куела. Ә без дәвам итәбез. Гамәли план. 5нче сүз тезмәдә г хәрефеннән соң а хәрефе куела. Гамәли план. Кабул иттек сезнең җавапны. Азалия? Безнең җавап бу сүз тезмәдә, гамәли сүздә а хәрефе төшеп калган. Карыйбыз һәм тикшерәбез. Һәр ике яктан да дөрес җавап алдык, шуңа күрә соңгы 6нчы сүз тезмәгә күчәбез. Мустақил сүз тезмәсендә л хәрефеннән соң нечкәлек билгесе куела. Нечкәлек билгесе дип кабул иттек сезнең җавапны. Азалия? Безнең җавап бу сүз тезмәдә, мустақил сүздә нечкәлек билгесе төшеп калган. Карыйбыз экранга һәм тикшерәбез. Әлбәттә, әлеге сүз тезмәне сезгә еш язарга туры килә, шулаймы? Сезнең дәресләрегездә. Шуңа күрә сез аның дөрес язылышын бик яхшы беләсез, нечкәлек билгесе төшеп калган инде бу очракта. Шуның белән, хөрмәтле дуслар, уеныбызның сораулары һәм җаваплары тәмам бара, бер генә сорау калып бара. Бүген кайсы команда җиңүче исеменә лаек булган икән? Моны белер өчен сүзне Әнвәр Нурәхмәтович сезгә тапшырабыз. Рәхим итегез. Білім дөньясына никадәр тирәнлек чумасың, шуның кадәр дөньяга карашың яхшырак формалаша. Киләчәккә омтылышың тагын да үткенләнә. Ә менә моның өчен балалар әлбәттә бердәм дәүләт стандартларына туры китереп, безнең мәктәпләребездә гомумән уку йортларына бирелә торган һәрбер фәнне ныклап үзләштерү сорала. 171нче мәктәп, ул әле безнең яңа мәктәп Казанда. Бу команда тулайым алганда 26 бал туплый алды. Аеруча алар менә безнең капитаннар бәйгесендә бик ныгалга киттеләр, чөнки алар иң күп балны шушы турда туплады. Минемчә 89нчы мәктәптән килгән команда вәкилләре начар уйнамады бүгенге бәйгедә. 89нчы мәктәп инде ул шактый өлкән яшьтәге мәктәп дип әйтик, ул безнең Казанның Квартал микрорайонында урнашкан бик яхшы мәктәп. Алар да бик бәйт уйнадылар, ләкин бераз гына каушап китү сәбәпле бераз гына инде артта калуда күзәтелде. Аларның гомуми нәтиҗәсе 18 балл. Барыбыз өчен дә җиңүче исеме мәгълүм булды һәм мин рәхәтләнеп сезгә аларны кабаттан тәкъдим итәм. Бүгенге Тамчы шоу интеллектуаль күңел эш тапшыруында җиңү яулаган команда Казан шәһәренең Совет районында урнашкан 171нче мәктәп вәкилләре Ябалак командасы. Аларның көндәшләре 89нчы мәктәптә белем алучы Ялкын командасы бүген 2нче урында һәм без сезне котлыйбыз һәм алкышлыйбыз. Алкышлардан тыш бездән сезгә гадәттәгечә истәлекле бүләкләр аларны безгә тапшырыбызның фәнни консультанты һәм бүгенге экспертыбыз Әнвәр Нурәхмәтуллаһ Хуҗи Әхмәтов тапшыра. Бик зур рәхмәт аңа. Оннан тыш Галәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры безнең катнашларыбызның барысында үзләренең иң матур спектакльләрендә көтеп кала һәм чакыру билетларын бүләк итә сезгә, хөрмәтле катнашучылар. Камал театрына рәхмәтләребез шиксез. Тамчы шоу интеллектуаль күңел эш тапшыруның мәйданында очрашканга кадәр исән-мин булыгыз.